Көзле күңел күзгісі. Көзле фикір езағына сөз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Bütün kişiге de yarап bulmağan gibi, bütün kanallarını da qarab bitmeli түгел. Әйе біләбіз, xeyirli сәғатте, siz bizning bilan Туған тел kanalında bir neçə minuttan көзге көз қарашып тапшыруының şiratdagi qunағы bilan ұшырашачақсыз. Тапшыруны эфирға әзірләп алып бара, һәр вакыттагыча Зифа Нагаева. Кем булыр ул qunaq деген сорау әле үк сизәм сезнең күңелләрне борчый. Ай, матурдан да матур көннәрнең берсендә Юлдаш радиосының танылган билгеле алып баручысы Азат Фазли Әхмәтов җитәкчелегендә хит парадның концерты бара. Кала мәдәният йортында. Алып баручы буларак bütün җырчыларга да игътибарда булып битеп булмый, шулай да игълан ителде чираттагы җырчы һәм мин кабалан сценарий карыймын. Артабан кемнәр чыгыш ясаячак, кемгә сүз бирелә? Шул вакытны ишетәм кайдадыр Хәния тавышы. Башта аның тавышы җырда яңгырады. Аннары сөйләмендә яңгырады. Үз кулакларыма үзем ишетмичә, каз йоннары кулларымдагы биләкләремдә барлыкка килеп, багам сәхнәгә. Карыйм, искитәрлек Хәния гәүдәсе гәүдәләндергән матур хатын-кыз басып тора. Атлап китә бер алга, бер артка, йөрүләре дә аныңча. Кулларын, турышын ничек итеп тамашачы белән аралаша җырда нәкъ Хәния Фәрхия кебек. Аллаһым, мин әйтәм, шулай да була күрәсең. Түземсезлек белән көтеп алдым да, янына чыгып, әле генә искитмәле хайран тамашаның вәкиле булдым дип, халык алдында сөйләшеп киттем. Хәзер инде байтактан аралашабыз. Минем җырларыма да өстенлек биреп китте. Хәниямне кабатлый торган тавышы белән моңлылардан моңлы җырчы икәнен аңлап килүчеләр бик күп чараларда катнашуга чакырып өлгерде. Һәм инде калганнары турында үзе белән сөйләшкәндә якыннан танышырсыз. Башлыйбыз. Миләүшә, бу матур фикерләр синең хакта. Мин күптәннән бу тапшыруга сине чакырып аласым килде, һәм бүген ниһаят без халыкка сине якын айту юлларын бергә эзлибез. Чын-чынында әйтеп торасы да юк, ничек танышу барлыкка килде, аңлаштык. Халык та билде, хәзер карыйлар теге якта, әйе, Хәниягә ошап тора диләр. Хәзер сөйләшә башлыйсың. Аннары тагын да зәңгәр экраннар янына якынрак елшачаклар. Синең Тәтешле района Бәдрәш кызы икәнеңне мин беләм, әйдә калганнар да белсен. Нинди гаиләдә? Һәм әйтеп үтәрбез, ансы да бик кызыклы. Әти әни кем? Туганыңның исеме шәрифләре. Әйдә үзең балачакны ничек хәтерлисең? Уфаларга кадәрле. Шул тәңгәлләргә безне алып китәр. Соңмысыз исәннәрмсез Зифа апа дип башлап җибәргәле шушы передачаны. Бик шатмын сезнең менә шушы передачага мине чакыруыгызга. Һәм инде шушы передачаны карап утыручы тамашачыларыбызга да бик күп сәламнар юллыйк әле. Нәрсәдән башлап киттек? Балачагыма килгәндә инде мин Тәтешле районының Бәдрәш авылында иң гүзәл, иң матур табигатьле авылында туып үскәнмен. Менә шушы авылда инде мин Бәдрәш авылында 11 сыйныфны тамамлап, һәм инде менә бүген көндә Уфада яшим. Шушы 11 сыйныфтан башлап Уфага чыгып киттем мин. Балачагыма килгәндә минем әниемнең исеме Илүсә, әтиемнең исеме Нурислам. Алар икесе дә Тәтешле районыннан, алар бергә укыганда, Кушнарын районында шушы укыган вакытларында бергә танышып, кияүгә чыкканнар, тормыш башлап җибәргәннәр. Әтием инде Хәния Фәрхинең дип тизрәк алданрак әйтеп куйыйк әле, кешеләргә бит инде ничек туганнар икән дип сорау биреп утырмасыннар. Аның инде сеңеле була. Алар инде Салаевка авылыннан, әнием инде Тәтешле районының Кудаш авылыннан була. Менә шулай минем без гаиләдә
әтием, әнием һәм инде минем сеңелкәшем Лилия белән бергәләшеп, яшәп, матур гына яшәп яткан арада инде миңа 4 яшь булганда әтием мәрхүм булды. Миңа 4 яшь тулып киткән иде һәм инде сеңелкәшем Лилиягә аңа 3 яшь иде. Менә шушылай бик яшьтән минем әнием тол хатын булып калган. Ул инде 25 яшендә торып калган. Әтием теге дөньяга киткәндә аңа 29 булган. Менә шушылай канатлары кайрылган минем әниемнең. Шуңа да карамастан дөнья йөкләре менә шушы мәшәкатьләр аның җилкәсенә төште бит инде, бөтен авырлыклар аның җилкәсендә булды. Шуңа карамастан да безне сеңелкәшем белән Лилия белән икебезне аякка бастырды, кеше итте. Менә бүген көндә бик матур итеп без яшәп ятабыз, Аллага шөкер. Бүгенге көнгә килгәнче халык бик шаулаган вакыт хәтердә, Хәниянең яшь чагында ул Нурисламны безнең хәтеребездә бер җыр белән тотты. Үпкәләсәң әйдә, үпкәлә дип җырлый торган җырын Нурислам җыры дип игълан итә торган иде. Сиңа кыен булмаса әйтеп үтә алабызмы? Ничектер ул фаҗигале китте кебек бу якты дөньядан? Әйе, менә шушылай фаҗигале рәвештә әтием китеп барды. Кеше куллары гомере шулай итеп өзелеп китте. 2 баласы ятим калды. Бәлки шушы бүгенге көндә алар шушы матур дөньяда барыбер газапланып, менә барыбер үчем булмаса да уйланып куям, рәхәт яшиләр микән? Аларны утырттылар инде, алар бүгенге көндә менә яшәп яталар, аларның да гаиләләре бар. Ишеннән нәрсәләр уйлап яшиләр икән, бүгенге көндә ул кешене каршыма очраганым юк. Бер сүз дә әйтә алмыйм. Һәм инде бик төгәл итеп ничегрәк үтергәннәрен дип әйтик әле, бүгенге көндә бик белеп тә битермим. Булган инде. Ялгыз каеннардан ялгыз үткән гомерем, сагнуларымның чиге юк, ялгыз каеным минем, бураннарда, солкыннарда, җилләргә түзә каен, эшләрем үзелә әнекәй, исемә төшкән саен, бураннарда, солкыннарда, җилләргә түзә каен, эшләрем үзелә әнекәй, исемә төшкән саен. Шундый әни, икегез дә матур югары белемгә лаек буласыз. Башкорт дәүләт педагогия институтының филология фәннәре факультетын тәмамлыйсыз. Шулай бит. Әйдә хәзер киттек менә мондый юлда. Уфаларга кадәрле дип әйтәсе килә. Укыган чакта, студент чакта, шундый матур аралыкта йөзләреңә нур өстенә нур чагылып китсен әле, тамашачыларыбызга да кызыклы урынны Алмаз белән танышкан вакыт. Шулай бит. Сез укыган вакытта 5нче курста, һәм Алмаз укып тамамламаган чагы шулай. Әйдә үзең бу турыда. Икебез дә укып йөргән чакта дип башлап җибәрик әле. Менә шушылай итеп 11нче сыйныфны тамамлагач, мин инде чыгып киттем Уфа шәһәренә. Уфа шәһәрендә 4нче курска барып җиткәч, Алмаз белән таныштык. Ничек таныштык соң? Әйдә шунысы бигрәк кызыклы. Алмазның 2 туганы белән бергә укыдык. Менә шушы татар бүлегендә. Һәм инде җәйләр җитте. Миләүшә әйдә әле безгә кайтып килик әле ди безнең авылга. Шундый бар иде бит инде. Теге кызга кайтып киләбез, бу кызга Чишмә районына, мин Дүртөйле районына белән беренче тапкыр кайтып китеп барам шул вакытта. Кайткач, шул вакытта Алмазга кайтты. Әйдә Миләүшә ирештергән булалар инде. Әле бу 2нче курс кына иде әле. Анда бер дә сер биреп тормадык. Кире Уфага киттек тә 4нче курска килеп җиткәч инде яңадан Алмаз менә шушы элек Аська дигән интернет челтәре бар иде. Шушы нигә Эльвираның интернеты Аськасы аша кергәндә Алмаз привет дип язып ята. Мен әйтәм, нишләп Эльвира син миңа привет дип сәлам бирәсең? Эльвира минем белән бергә машинада кайтып барабыз. Юк ди, мин түгел, Алмаз абыйдыр ул дип. Менә шушылай итеп анда сөйләшә башладык. 4нче курста яңадан Эльвираның 2 туган Эльвирасының Дүртөйле районына әнисенең туган көненә кайтып, менә шунда бергә күрешеп йөреп киттек бергәләп дип әйтим инде. Һәм инде 5нче курсның азагын тамамлаганда инде март айында туй эшләдек.
никах булды, той булды, бергәләп шулай яшәп киттек без. Инде укырга килгәч тә авылдан шундый буйсын, Зифа буйлысын дип үземнең исемемне дә катыштырып әйтим әле. Шундый гүзәллек алиһәсе дип әйтәсе килә. Алмазга кадәрле җегетләр булмый калмаган. Сыдырып кына түктеме тегеләрне? Сыдырып кына түкте. Ул инде ул үзенең акыллылыгы белән менә шулай итеп романтик дигән нәрсә төшенчә бар бит әле урысларда, русчалап әйткәндә. Менә шушы ягы белән бик нитеп алды инде, үзенә каратты. Мәсәлән, ул вакыттагы кызлар утырсын әле безгә андый артыбыздан дуслашып йөргәндә егетләр безнең белән бергә яшәп йөреп кенә киткәндә дип әйтәсе килә, андыйлар булмады дип романтик дигәндә нинди мисал китерәләсең? Мәсәлән, ул бер кашында менә килгәндә шоколадсыз килмәде. Ул кәнфитләр күтәреп килә иде. Теге роза чәчкәләр ул да укый бит инде, ул да яшь теге букетлап китермәсә дә гел бер роза белән килә иде инде ул. Менә шулай ресторан, кафеларга алып кереп чыга иде ул. Шуннан соң ул вакытта инде ул үзе дә укый, бик каты теге армиядан гына кайткан вакыты, алтын браслетлар, балдаклар, теге ул вакытта мягкий игрушкалар менә шулар барысын да күтәреп килә. Акыл кергән егет, чөнки дә армия сафларыннан да кайткан, тәҗрибәсе дә бар бит инде, әйме? Бар, Шуңа күрә аның инде бүтән төрле егетләргә теге бер сыйныфта укыганнардан аерылып та торган инде ул сиңа. Аерылып та торган. Ул теге подароклар белән генә җәлеп итте дип түгел инде. Эшки ягы белән бик каратты күбрәк үзенә. Кайсы сыйфатларын шунда ук әйтеп үтигәле? Бүгенге көнгә ничә ел яшисез? 16. 16 елда кайсы сыйфатларына таяна Миләүшә Алмаздың? Алмаз менә барыбер бит инде бу гаиләдә нинди генә хәлләр булмый бит. Ул мин нәрсәдер бик кычкырыбрак сөйли башласам, инде теге ыгы-зыгы булып китсә инде, ул эндәшми. Аннары инде ул нәрсәдер бик каты сөйләсәм инде интеп калам, әзрәк авызны ябабыз. Шуның өчен бер кашыда кул күтәргәне юк ул аның. Ул инде миңа балаларны карарга булыша. Әниләр белән менә ике якында бер тигез күрәбез, теге синең әнingә кайтмыйбыз, минекенә барабыз дип бүлешкәне юк. Менә туганнарны гел менә аның эшке ягы икенче төрле менә егетләр белән минем кызларның ирләр белән чагыштырып икенче төрле аерып тора. Ул инде ашарга, пешерергә дә безнең синең хатын кыз эше ул дип торганы юк. Мин кайтуга, мин эштә булсам, минем кайтуга ашарга да пешкән, балалар да каралган. Шуңа менә шушы. Бүгенге көндә нинди вазифада? Әле алай гына да түгел, Зифа апа, сезне бүлдерим әле. Әле бит әле менә шушы менә җыр моңга китүемне дә әле ул эткәләп, төрткәләп Алмаз кертеп җибәрде. Менә ул ягы да аның поддержкасы бик зур. Күстия күрмәсен дип утырыйк әле. Ай, хай нинди шәп кияү бар икән безнең дип горурланып утырам. Инде Алмаз үзе дә әллә кем булып телевизор янәшендә утырсын тамашачылар белән бергә. Инде матур гаиләдә 3 балага гомер биргәнсез. 3 бала өлгереп буламы? Ничекләр? Кайсылары нинди сыйныфларда? Кайсыларында җыр чагылышы бар? Синнән, Алмаздан нинди сыйфатлары бар кайсы балаларда? Әйдәле бәләкәчләр хакында да. Менә 3 ул үстереп ятабыз. Олысы Әмир, уртанчысы Искәндәр, иң кечесе Ислам. Нур Исламнан алынган Ислам кешесенә менә шулай дип исемне куштык. Берсе менә минем әтием кебек көрәшче. Бәлки икенчесе, уртанчысы инде безнең бассейнга йөртәбез. Иң олысы футболист. Менә шундый 3 төрле түгәрәкләргә йөриләр. Уртанчысы бик җырларга ярата. Бүгенге көндә инде ул 4нче сыйныфны бетә, уртанчысы ояла да башлады әле. Элек бик кунаклар килсә дә, кирәккәндә дә, кирәкмәгәндә йөгереп чыгып җырлый иде. Хәзер оялыштыра башлады. Бәлки менә тоже йырларга ярата. Иң олысы инде ул әзрәк оялчанрак. Син үзеңне ничек хәтерлисең? Тамашачылар, беренче тамашачылар, кемдер бит инде кунаклар килгәндә җырлап киткән, бәлки чагыңнан кайсы вакыттан җырчы буласы килә дигән хыял иң беренче чиратта ничә тамашачы булса да кемдер алдында чыгышлар ясалган бит? Ясалган. Хәтерлисеңме шулар? Әле бер көнне фотосурәтләр карап ятканда мингә ничә яшь икән? 3 яшь микән? Шунда сәхнәгә мине чыгарып җырлатканнар. Менә шундый бер фото килеп чыкты. Мин менә шушы бәлки чактан ук җырлаганмын икән инде ул. Үземне менә хәтерләгәннән башлап инде мәктәпкә баргач һәрбер концертта катнаша идек.
bir концертта менсіз өтмейді, ол клубта 2-3 кеше генә дә концерт қойған вакытлар булды. Ул булса клуб мөхәррире, мен үзем дә һәм инде безнең бер күрше кызы булса һәм минем апай Лилия. Ул бик каты бейді, мен җырлый идем, менә шулай бер-беребезне алмаштырып кына. Тәтешле районында да безнең ансамбль бар, Карлыгач дигән. Шушы ансамбль белән барып, Тәтешле районында гел катнаша идек, һәрбер концертларга чакыралар иде. Шуннан Тәтешле инҗеләрендә конкурслар бара иде Тәтешле районында, менә шушы Тәтешле инҗеләре дигән конкурста беренче урыннар алып килә идем мин. Уларны укып беткәч, авылдан чыгып киткәч, БГПУга килеп эләккәч тә мин бит инде җырчы булам дип үземне 11нче сыйныфтан соң шулай хыялланган идем. Әни Казанга җибәрмим, Миләүшә, ерак китәсең, теге барлык ир егет эшләре дә миндә иде бит инде. Әни дә мин күбрәге шулай дип алып баргач, уң канаты булып мин тота иде инде ул булышырга, итергә. Ерак китмә дип Уфага килеп кердек инде шушы БГПУга. Шушы университетта да бер чарада минсез үтмәйде. Шушы университетны мин кияүгә чыктым да 5нче курстан соң тәрбияче булып 227нче балалар бакчасына мин урнаштым. Анда да балалар белән эшләргә дә бер артист буларга кирәк. Анда строгость белән балаларны дип алдатып булмый инде. Анда бит әле генә җырчы булып китәм дигән хыялың әле бик алдада түгел. Анда бер артлы бәбиләр туа башлагач, син балалар бакчасында Алмазның эше килми, чөнки әни белән балалар бергәләр. Шулай бит. Берсенең вакыты җитүгә мәктәпкә, икенчесе килгән, аннан өченчесе килгән. Һәм ничә ел инде син балалар бакчасында эшләп куйдың? Балалар бакчасында 13 ел эшләгән менә. Балалар бакчасында эшләгән еллар ул бик байыта, Миләүшә. Мин үзем дә аны үткән кеше. Шуңа күрә анда тәҗрибә туплаулар, балалар белән бергә эшләүләр, бөтен булган чараларда син беренче чиратта катнашулар юкка гына, эссез генә үтмәгәннәр аларда. Бүгенге көндә әледән-әле Instagram битләрендә мин бит инде синең анда еш килә торган кунагың дип әйтәс килә. Минем үземнең подписчикларымда, язылучыларымда синдә кунакта минем аша табышып ни кыласың, кайларга йөрисең, күзәтеп ятучылар күбәйде. Бу бит инде заман белән бергә яшәү. Һәм инде менә бу тырнакларның матурлыгы да юкка гына түгел, тәкъдимдә итәбез әле бүген. Миләүшә матур иттереп маникюр мастеры да булып эшләп китә. Син моңа ничек килдең? Мен шушы балалар бакчасында эшләгәндә төп эшем тәрбияче булып торса, мин параллель рәвештә шушы тырнакларны эшли идем инде. Шул мастер маникюра булып кайтып шуны тырнаклар эшли идем, матур-матур тырнаклар кызларга. Аннары балалар үсә башлагач, түгәрәкләргә йөри башлагач, өченчесен икесе мәктәпкә китте. Алар белән үй эшләре эшләргә кирәк. Түгәрәкләргә йөртәбез. Өченчесен ерак кына садикта үзем кайда эшләгәнмен, аннан үзебез күчеп киткәч, күчермәдек балалар бакчасыннан. Аны барып алырга кирәк. Шуңа карамастан инде минем бу шушы тәрбия эшемне җитешми башлагач туктаттым. Аннары инде менә төп эшем булып, шушы мастер маникюра булып калды инде мин. Менә бүгенге көндә дә әле минем төп эшем булып тора. Һәм инде Сораучылар булырга мөмкин. Әйдә адресында кайда син тәкъдим итәсең, яки сиңа алар синең социаль челтәрләргә битеңә кереп, директорларга шәхси үзеңә язылып, килү мөмкинчелеге алалармы? Ни дип әйтербез? Шулай һәрбер челтәрләрдә куеп барам инде үземнең эшләрне куярга тырышам, җитешергә тырышам. Анда минем номерлар бар, шушы Димәк, мөрәҗәгать итә аласыз. Әйе. Матурлык, өстенә матурлык, һәм инде күрәсезме сөйләшүләрдә ничек рәхәт аның белән. Барып, аралашып та кайту, һәм матурланып та кайту бәхетенә ирешеп була. Аннан тыш битләре син соңгы вакытта бик җырың белән дә күтәрелеп киттең дә, аңа ныклап тукталырбыз. Һәм бер матурлык, мин анда санда шулай күзәтәм, бөтен әйтәләр бит, бер булганның барысы да була. Кулыннан килә диләр. Тамада булып та эшләп киттең. Синең бу күптәннән килгәнме, әзәзләп кенә? Әллә инде әле генә син үзеңдә шундый юнәлеш табып торасыңмы? Күп килгәндер инде ул Зифа апа, чөнки менә шушы аны ир минем тормыш иптәшем Алмаз әйтеп тора иде. Миләүшә әйдә, тамада булып башла дип әйтә иде. Мин кыюсызлыгым бар, мин теге картыем Фәния. Карале Алмазны мактамый да булмый икән, әле ансында аның юнәлеше. Аның юнәлеше, мин күбрәк картыйга ошагамын. Синең кулыңнан килгәнне күрә белүче янда, ул бит сине 24 сәгать күрә. Шулай. Аннары менә шу утренникларда барыбер бит әле син почти тамада. Әйе, алып барасың. Алып барасың, әйе, шушы тәрбияче бөтен ул бит әле елына ничә утренник алып барасың. Аннары инде әниләре килә, кеше алдында менә шулай чыгышлар ясау.
бер дә авыр булмады шушы тамада эшенә күчеп китү. Куркып торган идем, аны күптәнрәк алданрак башласы булган дигән. Бүгенге көндә соң түгел әле бер дә. Бүгенге көндә чөнки төрле юнәлештә. Әлеге дә баягы матди ягын да кайгыртырга кирәк. Бу матур итеп эшләгән мастерлыгын да ташларга кирәкмидер дип уйлыймын. Шуңа күрә һәрбер әйбер үзенең вакытын көтеп кенә алган. Чөнки бәләкирәк вакытларда бу кадәр йөри дә алмас идең әле, балалар бәләки булган бит инде Миләүшә. Ансы да бар. Аларның бит һәрбер сәгатен, секундын үскәннәрен күреп торасы килә. Гөлөйдә булмаган әни күрмидә калырга мөмкин, шулай бит. Аннары артабан хәзер җырларга ныклабрак. Бу җыр җене бер кагылса, мин карыйм да телевизор караучыларыбыз, сездә моңа инанырсыз сөйләшүләре, аның мин якыннан күргән бетеп Нурислам ошаган булгандыр. Әтиң, әниң ягыннан да сыйфатларың Фәрхи ябы инде. Менә Фәни апа бит инде ул Хәниянең әнисе, ул икенче төрле сыйфаттан, икенче төрле камырдан ул тыйнак, ул сабыр, ул булганында кыенсынып әйтмәскә мөмкин. Ә менә бу теге кешегә күренеп, сәләте күренеп тора торган ягы Хәния Фәрхинең әтисендә була торган. Карты дип әйтәсез бит инде сез. Нәнәй картатай димисез әйме? Карты нәнәй була, картатай безнең. Картатай. Менә шу картатай ягы синдә көчлерәк кебек инде. Көчлерәктер инде, юк, көчлерәк дип миндә 50% картатайныкы Фәрхинеке. Илиса ханым җырлыймы? Җырлыйлар. Алар ягындан да менә Алар ягында да. дәвәтем. Итальянда уйнап, Фәрхи безнең картатаем тоже нидә уйный бит инде, Итальянда уйный. Димәк, синдә үзеннән үзе вакытын теге җимешеп, пешеп җиткәнне көтеп кенә торган вакыт бирелгән Аллаһ Тәгаләдән. Бүгенге көндә менә миндә үзем әйтеп нокта куям, чөнки минем яктан булган җырларны, минем дә матур итеп әниеңә багышлаган җырында алып чыктың. Хәни апаңның репертуарындагы Зифа Нагаева җырлары матур итеп урын алып, концертларда искитмәле чыгышыңны халык күтәреп алды. Үзеңдә моңа инандың, күрдең һәм мин канатлымын. Бүгенге көнне син башка авторлар белән дә эшлисең, башка җырларда. Җыр өстендә бүген нинди гамәлдә үзеңне сизәсең, ничек тоясың, киләчәгеңдә бу җыр юлында нинди максатлар куясың? Менә бусы безнең тапшыруда бигрәк тә кирәкле тукталыш. Җырга килгәндә инде менә юри генә уйнап кына башлаган идем шушы эшне. Менә яздырып карыйм әле беренче җырымны дип. Үзем куркам, үзем башлап җибәрдем. Аннары инде ул бит әле теге тормышка ашмаган бер хыялым булып тора иде. Менә ятып калганчы атып калыйм әле дип кенә шушы куркып кына бер җырны уйнап кына яздырдык. Шуннан кеше ишетә башлады. Азат Фазыл Әхмәтовның Шүмеш йолдызына бит инде радиога без аны әйләндердек. Анда беренче Азат абый әйтә, Миләүшә беренче урыннар алган кеше менә шушы Юлдаш радиосына концертына киләчәк дип. Менә шулай итеп күрештек бит инде. Без күрешкән көн. Шул концерт белән. Менә шушы җырлавым, шушы беренче 2-3 җырны без анда әйләндердек тә беренче урыннарны алып килдем дә. Менә сезнең белән шушы күрешкән көннән башланып киткәндер минем җыр Җыр юлының алга табан китеше, ашылып китүе. Менә әйтәләр бит, бу кебек булып тора да бер заманны кешенең теләкләре бер юлы менә су агымы кебек ашылып китә дә үзеннән үзе менә җыр юлың шулай ашылып китә. Шулай ашылып китә. Аннары инде сез күреп калдыгыз, Зифа апа, бик каты менә шушы ярчаллыларга бардык. Стәрлетамаклар инде генә бөтен яклап та сезнең бит әле. Сезгә менә бик зур рәхмәтлемен. Ул сезнең белән менә шушы җыр юлым башланып китте инде дип әйтәсем ки, сез минем беренче укытучым әле шушы яклап дисәм дә, бер дә дөрес буладыр. Һәм менә җыр юлыңа яңа киләчәктә нинди максатлар тотасың? Син бигрәк хәзер адымнар ясаргамы ниятләрең синең? Балалар әлегә теге мәктәп укучысы булгач инде, аннары инде гаиләмне ташлап та тиз генә чыгып китеп булмый бит инде. Менә ничек Ходай кушкан, шулай әкрен генә бара инде. Мин әле артист булам дип башлаган эшем түгел. Хәзер инде тапшыруның кызыклырак җирләрендә мин сиңа кызыклырак тукталышта. Гомумән, синең төшенчәләр буенча язмышка ышанасыңмы? Ышанам. Язмышты үзгәртеп буламы? Язмышка ышанам. Менә мин бүгенге көндә менә шушы язмышыма ышанып, кыю адымнар белән бик кыю адымнар белән китеп барыштамын. Чөнки үзгәртеп буламы дигәннән буладыр инде ул. Кем ничек тели, чөнки менә бик куркып торсам да бит әле иптәшем әйдә тамада бул дигәч булып киттем. Шул яктан үзгәртеп буладыр. Менә
Булай язмыш ничек кушкан, шулай барабыз әле бүгенге көндә. Демәк, кыю булганда да кыюсызлык иштә ниндидер тыйнаклык белән бәйле бар. Тыйнаклык белән Кыюсызлык теге ниндидер мискенрәк, җибегәнрәк кыяфәттәге түгел, тыйнаклык. Өлгөргән микән әле, әнә концерт турында әйткәчтә, әле мин алай тамада булырлыкмын микән әле, бу бик матур сыйфат Миләүшә. Чөнки әле килеп чыкмастан да күкрәк кабып, мин шундый булдым инде дию, яртылаш халык алдында синең абруеңны төшерә дигән сүз. Шулай бит. Бәхет синең өчен ни ул? Бүгенге көне синең мин бик бәхетле дип уйлыйм. Үзең әйт әле бу хакта. Мин дә шулай дип уйлыйм. Күз тимәсен, Аллага шөкер. Менә 3 улым бар. Ул бәхет бит инде. Кемдер әле теләп кенә ятадыр, кемдәдер ул юктыр. Шулай бит миндә ул теге баһадирдай 3 улым бар. Минем тормыш иптәшем мине кулында гына күтәреп тора торган. Шул урында гына әйтәм әле, икегез дә бик матурсыз, икегез дә бик шибәрсез. Ул буй, ул сын дип әйтәсе килә, теге Ходай артык күрмәсен. Көнләшү бармы арагызда? Көнләшү юктыр инде ул. Чөнки көнләшү булса, мин бит инде барыбер менә барамыз артистлар арасында барыбер чыгасың. Чыгармас иде мине Алмазга. Шул вакытта гына бирәм алайса сорау, әйе дип күбрәк әйтәсеңме, юк дип әйтәсеңме күбрәк Алмазга? Ой, әйесе дә бар, югы да бар. Булгалыймы? Әйе, булгалый инде теге. Нинди күзлектән ул матди яктан да теге. Нинди гаиләгез тормышта нинди генә кагыйдәләргә һәм үзең дә син таянып яшисең. Менә синең өчен шул төп кагыйдә, менә гаилә өчен, синең өчен бар бит кешеләрнең. Юк, безнең гаиләдә алай түгел, юк, безнең гаиләдә менә шулай куелган. Теге кагыйдәләргә килгәндә бар бит, шуннан да менә бүген иртән син итеп куясың баланы, бүген син барып аласың. Мин үзем балалар бакчасында эшләгәчтә бер кабатта әнисе генә килеп алгач, әтисен күргәнем булмаган, менә шушындай гаиләләр бар. Бездә андыйлар юк инде, ул кагыйдәләр дигәннән. Кем ничек булдыра ала, кемнең вакыты бар, менә шушындай. Әйдә, булай булгачты кызыклы сораулар бирәм. Тиргәшкәндә кем беренче тынычландыра? Алмаздыр инде ул. Кем кызурак? Мин кызурактыр, чөнки мин күбрәк сөйләшәм. Алмаз әзрәк ул әйтсә бер генә әйтә ул. Күп сөйләшеп. Берәгәйләйтеп. Мин хатын кыз буларак күбрәк сөйләшәм инде. Ашарга әзерли Миләүшә күбрәк. Әйе, мин күбрәк әзерләсәм дә яртылаш, Алмаз бик тәм пешерә, аның поварга укуы да бар әле. Нинди синең тәмле ризыгыңны яратып ашый Алмаз? Алмаз минем ашларымны бик тәмле итеп ашый һәм бәлеш сыры инде ул миннән. Кем иртәрәк тора? Кем беренче сикерешеп торасыз, будильник белән ишвалада тырпайып торып утыралар, һәм тормыш башлана. Шулай, будильникка барыбыз да торып торабыз, иртәнге 7-дән. Гаиләгез кайда ял итә? Безнең бүгенге көндә төп ял безнең ул бакчабыздыр. Әйе, бакчабыз бар, күбрәк шунда йөрибез. Теге ял итәргә барып кайткан җирләр дә бар, но теге ел сайын йөрмибез әле бүгенге көндә балаларыбыз бәлки булганга. Күктә апакай, яктырта караңгыда. Тормышта да шулай була, ак булак парасы да. Аклык паралы, тормышыбыз бармалы. Шул юллардан айдай балгы, үтәселәр бар әле. Аклык
Үзеңдә менә соңгы вакытларда иҗатың белән бәйле булды. Нинди үзгәрешләр сизәсең элекке Миләүшәгә караганда? Хәзер шушы сәхнәгә күбрәк чыккангамы инде үземне перебороть итәмме менә ничектер икенче төрле хәзер Әлеге дә баягы кайтабыз яңадан кыюлык, әрсезлек тә кирәк кайбер вакыт. Конкуренция зур. Шулай бит сәнгатьтә. Әйе, шуңа элегрәк тыйнаграк булсам, хәзер инде теге кыюлырак, әзерәк теге тәртипсез кыю дип әйтмим. Син усал түгелме? Усал түгел, әзерәк бар инде ул теге бөтенләй акыллы усал. Акыллы. Ай, әйтә дә белә бит, акыллы усал. Әйе. Үзем турында шулай әйтү, үзе бер акыл бит ул. Менә уйлап утырам. Әниләр шулай да холкында үзгәртер идең, кайсы ягыңны? Кыюсызлыгымны барыбер килеп чыга ул минем, менә шушы кыюсызлыгымны алып куеп, инде бәлки шушы кыюсызлыкларым булмаса инде бәлки бер артистта булып куйган булыр идем инде. Иртәрәк. Иртәрәк. Сәхнәгә чыгар алдыннан ничек менә тын каласыңмы, басып торасыңмы, кемдер укына, кемдер сөйләшә һаман туктаусыз уйлап та бирми ул. Кемдер миңа тимәгез ди, мин үземнең уйлар белән басып торам ди, чыгарга. Менә син игълан итәргә генә торалар. Нишлисең? Нишлим, теге кулларымны кысып тотам да, бисмиллаһны әйтәм дә сәхнәгә чыгам инде. Бар андай теге борчылулар бар. Теге инде хәзер нәрсә әйтермен, калтыранып теге. Ул бит әле аңардан гына түгел, гел сәхнәгә чыгарганда Хәния Фәрхинең апайы дип чыгаралар. Ул Хәния Фәрхи дигәч, аның исемен төшермәскә кирәк, матур дип җырларга кирәк. Хәния Фәрхи кебек җырламасам да, теге музыкальный укуым булмагач, Йөзен кызартмаслык тамашачының синең хакта булган чыкмастан алдагы хөрмәтте аша йөз кызартмаслык булырга тиеш. Шулай. Аңлыйм бу. Хәния Фәрхи дәрәҗәсен аска төшермәскә, менә шулай. Һәм әйтәсе килә, синең хакта гайбәт сөйләсәләр, ишеттең ди мәсәлән, синең реакция. Менә теге хейтерларга килгәндә, ул бит әле менә интернет челтәрендә дә килеп чыга. Охшатып җырларга тырыша дигәннәр менә Хәния апа ягыннан килсәк, әйбит, үз тавышым белән җырласам да фонограммага җырлый дигән. Менә ул гайбәткә керәдер инде ул. Тиз башта нитеп калам, югалып калам. Теге кәефем төшә. Бер каты нигә комментарийга көне буе бер елап та алганым булды. Юк, аннары онтыла. Теге кемнәрдер удалять та итәдер әле, теге ул комментарийлар. Хәзер син анарга өйрәндә кит инде. Хәзер өйрәнергә генә. Популяррак булган сайын дәрәҗәдәрәк иттереп, шәп кенә итеп чәнештерүләр дә күбәя. Димәк, синең хакың бәяң арта дигән сүз тамашачы алдында. Карайтлеккә өйрәтеп утыра әле бу Зифа апасы Миләүшәне дисеннәр. Шулай бит. Ничек дип әйтим, ырымнарга ышанасыңмы? Күзләрдән куркам. Чөнки шул ниләрне, кунакларны бит инде менә тамада эшен алып барганда да шулай алып барасың, шул җырларны җырлыйсың, уеннарын уйнатасың. Бик авыр, күңелле булса да, кайбер кешенең күзе төшеп менә шулай итеп авыр, хәлсез кайткан көннәр дә була. Энергетика, күпме кешенең күзенә карап торасың. Менә шулай. Әйдә шул җирдә генә кызык, берәр мисал кызык китерә аласыңмы тамада булып эшләгәндә, хәтерләрендә калдырыйк әле кешеләрнең, тамашачыларыбызның. Инде бер кызыклы вакыйга, менә шулай булды бер заман дип әйтә алмыйсыңмы? Ни генә булмый, егылганнары да бар, инде шунда күтәреп алып әйләндергәннәре дә бар. Төрле чаклар була. Нәрсәне син тормышта гафу итмәс идең? Алдауны. Хыянәтне нишләр идең син әгәрдә? Хыянәт. Аллам сакласын, Аллам сакласын. Күз алдына да китермим. Анда нәрсә булыр, ничек булыр? Әйдә, монда гафу итәбез дә, әйтмибез дә дип үтик тә китик бу сорауны. Чөнки бу сезнең гаиләгә җиле дә кагылмасын дигән аңлата. Шулай бит. Дөньяда шулай да нидән куркып яши Миләүшә? Курку юк та буга инде ул. Әниләр исән булсын, туганнар исән булсын, кайгы хәсрәтләр килмәсен, шуңардан куркам. Тапшыруыбыз ахырына якынлашып килә. Шундый матур җитез сөйләшү булды. Җитез кайбер вакыт әйткән сорауларга озак кына уйланып утырышы геройларым да бар. Төрле чаклар. Синең белән әйтерсең дә кичләр буена без көннәр буена икәү сөйләшеп кенә утырганбыз да берәр авыл эскәмиясендә килдек дә утырдык та рәхәтләнеп. Хәния дә рухы шат булсын бүген. Мин аны искә алмаган чагым бик сирәк бит инде ул. Шуңа күрә аңа рәхмәтле булган тамашачыларыбызга рәхмәт әйтәсебез килә. Хәния безнең рухына якынлаштырган Миләүшә бездә бүген булды дип әйтәс килә. Миләүшә нинди сорау калды дисәк, үзеңә берәр сорау бирер идеңме тапшыру ахырында? Эх, Зифа апа шуны әйтмәде бит дип әйтә торганы калмадымы? Әйдә әле. Юк, алай барсы да бик матур итте.
рәхмәтлемен сезгә, менә шушы миңа ышанып, шушындай бик матур передачага мине чакырганыгыз өчен, Зифа апа, сезгә мең рәхмәтлемен. Менә шушы минем концерт юлына да сез алып киттегез, аны теге зурлап әйтәм, бик зур рәхмәтләремне белдереп, кешегә танытканыгыз өчен, чыгарганыгыз өчен, һәм инде шушы туган тел хезмәткәрләренә дә барысына да зур рәхмәтләрен белдерәсем килә. Үзе турында акыллымын дип әйтергә баздат иткән идеме, тагын да бер тапкыр дәлилләп куйды. Минем әйтәсем килә, Миләүшә, киләчәктә шушы юлда яңа дәрәҗәләр, биеклекләр яулаганда мин күреп торсам иде. Һәм бу тапшыруда син соңгы тапкыр булмасаң иде. Чөнки менә бик күп кенә эстрадабызның бөек йолдызлары да 7 ел дәвамында барган тапшырубызда кабат-кабат килеп, матур иттереп, тамашачы белән аралашып, кайту бәхетләренә ирешә киләләр. Һәм киләчәктә алда бәлки дигән җире генә калмасын иде, үзең шәхси концертларыңны булдырып, үземнекеләр генә дигән тамашачыларыңнан тагын да канатлы булып китүләргә барсаң иде. Гаиләңнең матурлыгын Аллаһ Тәгалә балаларыңның сагында тотыруклы булсын, бәхетегез дә, мөхәббәтегез дә диясе килә. Соңга калып килгәнмен микән дия күрмәс җырга. Син кара үзеңә. Көзгеләргә безнең кебек яшьтәгеләр генә бик карарга яратмый. Рәхәтләнеп карарга кирәк. Гүзәл ише, тышы гүзәл булган Миләүшәләргә, көзгеләргә карарга да сокланырга. Нәкъ минем вакыт дип. Нәкъ минем вакытым бәхетемне кулларымда сайратырга дип. Чөнки түгәрәк кенә бәхетеңне инде артын сынмасыннар, күпсенмәсеннәр якыннарың, дусларың да, сине яраткып өлгергән тамашачылар да. Ахырда сезгә, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, туган телне яратканнарга олы рәхмәтләремне белдерәм һәм әйтәсем килә. Без яшибез дөньяда. Бу дөньядан тыш безнең үзебезнең дөньябыз бар. Менә шул дөньябызны исбат итәргә килгәнбез. Үзебезне раслап китәргә бу җирдә. Ничек яшәсәң булмый? Ничек үтсәң булмый көннәрне? Өлгерә алмый, әллә күпме һөнәриясе булган бүгенге героем кебек, сезнең арада да күп тиң, күпләр. Шуңа күрә соклану дәрәҗәсе биектә. Туган тел дулкыннарында яңалардан күрешкәнгә, очрашканга кадәр. Әйтергә кирәк, безнең тапшыруыбыз соңгы чыгарылышта. Миләүшә безнең куларты җиңел булсын да. Амин. Сентябрь айларыннан тапшыруларыбызны алып киткәндә, яңалардан бар эш мәшәкатьләрегезне эшләп, тамамлап, ялларда булып, без кайттык, килдек, сезнең белән туган тел белән бергә без күзгә күз карашып, тапшыруларында уртак шатлыкларын бүләргә әзербез дияргә булсын. Рәхмәт сезгә ел дәвамында гына түгел, 7 ел дәвамында безнең белән туган тел белән бергә булганга. Рәхмәт туган тел җитәкчелегенә, Азат Галинур улына, коллегаларыбызга, Рузил Имамовка, мактаганны яратмый торган егетләремнең берсенә, чөнки кулга кул, күңелгә күңел булганда гына тапшыруыбызның бәясе бәсле була һәм сезгә барып җитә. Без бик канәгать, сез дә шулай калгансыздыр дип уйлыйбыз. Миләүшә белән икәү һәммәгезгә дә шатлыклы, матур, рәхәт җәйләр теләп калабыз. Әлегә хуш булып торыгыз. Ресторанно-гостиничный комплекс «Версаль» – пространство для празднования важных событий. В комплексе 6 стильных банкетных залов для любого формата торжества, корпоративы, юбилеи, выпускные и роскошные свадьбы. Просторная ухоженная территория с роскошным ландшафтом, зоны для выездной регистрации и фуршета – все продумано для идеальной атмосферы вашего дня. А комфортабельная гостиница, изысканная кухня и высокий сервис делают праздник по-настоящему завершенным. Приглашаем вас увидеть все своими глазами и обсудить детали.